TV. Сәлем егетләр, сәлем малайлар, сәлем абыйлар, сәлем бабайлар, һәр баршагызында якынлашып килүче ватанны саклаучылар көне белән котларга рөхсәт итегез. Һәм әлбәттә инде бүгенге тапшыруыбызда 23 февраль алдыннан без студиябызга хатын-кызны чакыра алмадык. Шуңа күрә чакырдык егет кешене бүген егетләр темасына рәхәтләнеп сөйләшергә һәм әлбәттә пешерергә. Каршы алыгыз безнең кунагыбыз, эстрадабызның популяр җырчысы, әле ул телевизион алып баручы да минем коллегам Илгәрәй. Сәлем. Илгәрәй, сәлем. Якынлашып килеш бәйрәм белән сине. Рәхмәт сине Мин дә. беләм, син дә хезмәт иттең теге гаскәрләрдә, йортта диван саклаучылар гаскәрендә. Соңгы вакытта диван саклап булмый әле. Әле. Ну, шулай да тырышабыз, халыкка хезмәт итәбез, син шикелле. Концертлар куеп. Молодец. Менә шушындый оригиналь бүләк мин яратам инде, шулай кунакка чакырсалар, үземнән оригиналь бүләк алып килергә. Белмим, оригинальмы юк Әзерләнгән. Менә тәмле көрәшкә Илгәрәйдән дип язылган. Бу Вообще. киятырга киеп, рәхәтләнеп эшләп була. Мен башта торт тип торам бит. Яраттым, яны торт тип күрдем. Шулаймы? Син язуларда безне кем сөйләгәнсең әле моны? Тырыштык инде малай, тырыштык. О, вообще. Илгәрәй, бу оригиналь бүләң өчен тагын бер кат зур рәхмәт. Тырыштык. Хәзер мин сиңа тапшырыбызның шартын аңлатам. Син безнең тапшырыбызда гомумән беренче тапкыр. Ниһаять килеп җитте. Сәгате суккан. Шулай. Сәгате суккан. Шатмын, чын күңелдән, син теге бик күңелле әңгәмәдәш дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә башта аңлатыйм әле. Безнең тапшырыбыз берничә еллар барганда менә үзгәрешләр кичерде. Элегрәк икешәр катнашучы иде. Мин уртада басып тордым. Бер-берсе белән көрәшәләр идеме? Күзәтеп барам мин барысында. Рәхмәт. Аннан соң инде хәзер соңгы вакытларда, соңгы елларда без көрәшәбез, дөресрәге сез көрәшәсез безнең телевизион тамашачыбызга каршы. Алар рецепт юллыйлар. Мин сиңа ул рецептны күрсәтәм дә бүген хәзер күрәчәксең сине фотода. Син нәкъ шундый ук әйбер әзерләргә тиеш булачаксың. Аш итергәндә булсын әле. Ул байда теге тышкаяктан да охшап торырга тиеш инде. Һәм ошарлык табылырга тиеш. Минем иң пешерергә яраткан ризык бәрәңге һәм йомырка Нәһә тәбәсе. карарбыз нәрсә икәнен, яме анда. Әгәр дә тапшыру ахырында синең ризыгың нәкъ шулай килеп чыкса, сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыты заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге табаны бүләк итәбез. Өр-яңа таба бу беләсеңме, бу әле соңгы модель, бу элит стон, элитный таш дип атала менә монда. Менә бу табага инде монда тимер кашык белән дә керергә була, беләсеңме? Менә шундый табаны сиңа бүләк итәбез. Әгәр дә юк икән, әгәр дә килеп чыкмаса синең бу таба Сатып аламыймын. китәчәк. Рецепт юллаучыга. Ярый. Кем икән ул? Кем икән ул сиңа каршы булган көрәшүчебез? Игътибар экранга. Фазлыева Эльвира Марат кызы Йоршалы шәһәрендә яши. Ике кызы бар. Буш вакытында бәйләргә, шигәргә, тегәргә һәм тәмле ризыклар пешерергә ярата. Повар булып эшләп тәҗрибәсе булганга, тәмле көрәш тапшыруында таба өчен көрәшеп карарга булган. Я Илгәрәй, карал Илгәрәй дигәндә Илгәрәй. Без Илназ дип бит инде. Илназ. Илназ кирәк. Ну, дуслар миңа Илназ дип дәшә, дус булмаганнар, Илгәрәй дип. Илназ. Якын дуслар. Илгәрәй. Менә мондай бер җибәргән безгә Эльвира Яршалыдан. Ой. Ой. Минем хатымны бик тәмле пешерә инде. Минеке дә пешерә белә. Аллага тапшырып, нишәп эшләп карарга кирәк? Булыр дип уйлыйм. Алла икән беләсезме? Исеме Сырник. Мисың бу? Всё, исемен белгәч уже. Әйе. Уже җиңүнең 50%. Уннан бер әле 50% ярага әле братым. Мин сиңа уңышлар теләп калам. Менә шулай килеп чыксын, яме? Тырышып карыйбыз. Шул чиракта гына таба синеке булачак. Хәзергә мин сиңа уңышлар телим дә, әйдә җиңсез гына торасың. Җиңсез гына без һәм инде эшкә керешәбез. Я. Аллага тапшырып. Нәрсә булып бетер белмим. Мин дә белмим. Башта син ашап карасың пешереп бетергәч, аннары Син башта аңа фотога операторга бирәбез. Әйдәгез, кузгалдыкмы? Кузгалдык. Бу безнең оныймы? Син сынап тормадың инде. Сызганырга кирәк дигән фикер. О, кулың җынлы икән. Йо, керек түгел сызганма. Нормальный кешеләр җынлы була, братан, син что-то
Син дә әзрәк нормальный. Мен қырынғанда шой қырынам. Шулай китәме? Шолай кетем. Яра. Син миңа бераз булышасың мусың? Әлбәттә. Да? Киңәш биреп. Киңәш Әлбәттә биреп. қарап тұрып. Так, берәр юкмысың, берәр инде калак. Бар, анан чап қойып. Менә бит. Эй, малай. Достар, жамағат кімдер аңлап үлгермәді, біз сырник пішіреміз, дұрысырағы ол пішірі. Ничә штук сырник кирәк, ничә сотрудник эшли монда? Жоқ, монда булат тук булса, Ошол җитә. Яра. Ну, һәм операторга айдың шулай. Әйдә бір, менә, фото кебек ішіне. Эшне. Ләкин, Ләкин. шундай нәрсә бар. Ішнең ішісі дә мотор килеп чыкмаска мөмкин. Шуңа запас белән 4-ні пішерә кирәк. 4-нең берәр сәтеге кителсә, ишеу бар бит әле анда. Шулай бит. Шуңа күрә моны 50-гә әле бу, дуслар кемнәр белмәй, бу кукуруз. Мин дә сорап бирдем. Син Хрущевны беләсеңме? Нәрсә соң бу? Ишетеп беләм, ләкин таныш түгел. Никита Хрущев заманында кукурузлар үстергәндә бик каты. Кит инде. Менә шул. Кукуруз дигән шәптә ул искә төшә. Кукуруз оныннан, дөресрәге кукуруздан ясалган он. Мин шулай дип уйлыйм инде. Кукуруз исе килми, конечно. Сары булганга шулай дип. Он инде име? Он кукуруз оны. Онсы кукуруз оны. Монда беләсең, мин дә синең кебек, беләсеңме? Мин килгәч мин айтар булат. Әйе. Алдан мин сиңа сирне шишмәсен өчен. Рецептны миңа да килгәч кенә әйтәләр. Вот, менә шулай бер башак дип так. Бу авыл күкәй ахырысы. Пишәтләре юк. Бар. Бармы? Хәзер авылда да пишәт бар ди. Пишәт сугып чыгаралар дигән. Син теге эшли башладың белгән кеше кебек. Теге нишәптер күкәйне бер ягыннан тиштеме, вата башлады икенче ягыннан. Мин бит илгәрәй. Ан күрә. Не тар. Сәфәтегендән анда сез үтүгән. Тишмәде инде, шытыртаса инде, ансын операторга биреп әйттем бит инде. Так. Берәү җитә инде, берәү җитә. Әйдә, ни сал? Син чикләнәсең кебек һаман. Мин бит мондай. Сал, дигәндә хәзер бер шундый бер масса чыгарга кирәк безгә. Мондай бер пешергән юк дип әйтәм. Шуңа күрә. Чындыр сен әйткәнне минем дә юк пешергән, мин күргәнем дә юк аны. Сал дисең бит, син белгән кеше шикелле әйтәсең. Сырник бит инде ул булырга тиеш шулай, эремчек белән. Ая бу тапкара бер масса китеп чыгарабыз хәзер. Әйдә, бута. Юк, монда юк булсын дигән. Быж юк. Монда колыңны бер саңгана так быж иттереп нашатып. Монда фан күкәй кирәк берәү ахырысы. Кай бирә багат, кай. Сен биттер куркып кына багатасың. Монда беләсеңме, сә җитмәй. Нәрсә җитми күкәй? Күкәй. Әйдә, салабыз. Биткән баш биткән. Син белеп салдырасың. Утмасаң атмыйсың инде. Менә бу нәрсә бу? Бу сахарный пудра. Бу соңран гына кирәк әле Бу ахырда. Бу ахырда сәсип куярга. Яңа башың атмас. Сен ошамый әле монда миңа. Нәрсә ошаганы ошамаган. Әйдә, бушка иш тагын. Әйдә, күбрәк ясыйк. Алпаса подумаешь. Шуңа дип салабыз да. Опа. Әйдә, онын да бераз җибәр тагын. Онын да эремчегенә салабыз. Ага, менә булайрак. Ярдәм итмим дигән иде. Ну, Булды. Ота хәзер. Ну, син монда эшләп инде һәм профессионал. Моны ясаган юк дим. Минем монда алар бит әсләп мин карап кына торам, беләсеңме? Просто күренеп тора син эшләмәгәнең менә кухняда. Инде. Әйе, Мин креветки кыздыра беләм. Креветки бик тәмле кыздырам мин. Бөтен специялар. Аннары соң грудкалар кыздыра беләм. Әйдә, Силя, нинди кулинар син? Менә бәрәңге кыздыра беләсең. Син бу торакта яшәмәдең бит, син Казан җигете, шулай бит. Әйе, ну шулай да әни гел эштә булгач, кайткач үземә ашарга пешерәдер инде. Аларның туры киләдер инде. Әлбәттә. Так. Хәзер дә Казан җигете. Так. Гастрольләргә чыгабыз. Гастрольләрдә шулай ук ашарга пешерергә туры килә инде үзеңә. Шул күкәй ашап йөрисезме? Гастрольләрдә. Ролтон. Ярар. Илгәрә, син беренче килгәч, барыбер гаиләң турында безгә сөйләп кит инде. Өйләнгән. Мин бер төрле беләм, башкалар бер төрле. Мин сине беләм бит әле, син чыккан вакытларыңнан. 17 ел эстрадада. 17 ел. Эстрадада иң беренче адымнарыңны башлаган вакытта. Әлбәттә, Җәүдәт Гыйльманов белән эшләп йөргән идеңме? Әйе. Менә хәзер барысында сөйләшәк. 17 ел менә бу. Син бер тапшырыгына җитәр микән синең 17 елны сөйләргә? Мин өстән сөйлим аны. Шул беренче сәхнәгә чыккан мин сәлам юлын тапшыру аша, исеңдә булса, Нурали Фалубарада сәлам юлын шунда миңа
9 класста укыйм, зур сәхнәгә беренче адымнар, анда Инде зур җырладың әле син. шәхесләр. Эшләрегез үрнәк булсын, дусларыгыз. Аны хәзер алма җырлый. Ужыр вакыты бар име инде? Бар инде. Җәүдәт Дарзаман сүзләренә Тәлгат Абый Валиев көенә иҗат ителгән. Ул җыр белән мин бик күп кенә, хәтта интернет киңлекләренә кереп карасаң, 7 класста укыган тавышым белән анда язма бар. Менә бит. Әйе. Кирип карыйк әле әйдә, хәзер үк. Кереп карагыз әле, кереп карагыз. Минем страницага кереп. Нормально килеп чыкты бугай бу, кара. Әйе. Нормально бит? Ай, тагын әзрәк. Йо. Яганнар табаны сиңа бирәсе була җиңсәм. Йо, нормально. Әгәр дә килеп чыкса, нормально булса, син. Син сөйлә. Һәм инде шушы сәлам юлында Габделфат Абый Сафин мине күреп, аның белән беренче тапкыр гастрольләргә чыктым. 2 ел дәврендә аның белән. Уже акча эшли башладым. Әйе, 9-10 класста аның белән гастрольләрнең нәрсә икәнен мин аңлап, белеп, тәмен сизеп улакны. Алмаз эшлидер Шарифуллин, Венера Шаймиева эшлидер. Габделфатның соңгы кыңгырау дип исемләнгән шоу программасында мин катнаштым. Бәләкәй генә Илнас Габделфатның бала чагы буларак мин чыктым анда. Аннары әкрен генә җырларым радио киңлекләренә ләгеп, үзем дә сизми калдым 17 ел сәхнәдә басып торуыма. Менә. Башта син шундый яшьләр форматында җырлыйдыр. Әйе. Арасын чикте бер вакыт узды. Так, Булат, хәтта мин сораган иде. Булат, син белмичә калдың әллә мен бит инде. Олылар içinde хәзер. Серьезный темаларга җырлый башлады. Иләнгәч. Иләнгәч булды беләм. Син җәй кызы дигән җырны хәтерлим инде. Җәй кызы иң беренче зур сәхнәгә адымнарны атлаганда. Әйе. Илдарга бизәр. Гашык идем синең җәйгә, синең кебек сылуга. Яшәүләрем яшәү түгел, синнән ялгыз калуга. Аннар киттем. Тегәни ташлап киттең, мин бит инде ялгызым. Аннары араларда юллар ерак. Аңламый бит шуны йөрәк. Аннары кайда калды гүзәл балачагым. Олыгая баруың инде башында. Сиземләр кенә. Яратам шул нурлы йөзләреңне моңсыз. Өйләндем шул дуслар. Каршы очрашып та күрмәгәнгә салышма. Дуслар, хәзерге вакытта ТНТ телеканалында Илназ Илгәрәйнең сольный концерты бара. Сез ялгышмадыгыз. Так, безгә инде хәзер формулалар ясарга кирәк монда. Әйе. Илгәрәй Нанда, әйдә. Булат, бер сорау бар. Менә монда бал салырга кирәктер дип уйлыйм әле. Йо, кирәкме? Моның белән чәй эчәрбез. Тукта, әйдә, әзрәк салыйк әле бал. Күпме? Төшми. Бу настоящий шын бал. Шуңа күрә. Төшми. Салмыйбыз. Балы бар, но төшми. Салабыз, әйдә. Бер анда бер кошык бармы? Менә әйдә. Эшләле берәр нәрсәне карагыз, хама. Шуңа күрә әйтәм бит, үзем эшлим әле. Бу күп түгелдер инде. Йо, баллы булса, тәмле булса, мен күбрәк салыр идем. Мин яратам. Мин дә яратам. Тәмле. Бал файдалы. Бал бик нык файдалы, әгәр дә аны бигрәк тә мунчадан чыгып, тәмләп, мәтүшкәләр салып, чәй эчсәң. Җиләк җимешләр салып, минем әти ел сайын мәтүшкәләр җыядыр. Җиләк җимешләр, шайтырлы банкага салып. Син булган татар, мин сиңа бер әйтәм. Син әкреннән булган, мен шыпыртканы шыпырткан. Ничен шыпырткан, чөнки хәзер безнең спонсорыбыз турында да матур сүзләрне әйтергә кирәк. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы, ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул дуслар вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм әлеге савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Үзенең фирменный кибетләрендә алар бар. Кукмарада, бар Казанда, Павлюкина урамы 114 адресы буенча урнашкан. Бар шулай ук кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23Б адресы буенча шулай ук Кукмара заводының фирменный кибетләре барасыз да җанагыз теләгән табалары, кастрюльләр, мангаллар анда, казаннар, нәрсә генә яганда, коптилка өчен, маптилка өчен. Узган елны ул кибеткә керергә яратам, беләсезме? Беләсезме шу мин? Юк, менә мин дә шуны өстәлек итеп. Хатын кыз бит ярата савыт-саба. Монда мин үземә ошыгам. Узган елны чыгасы килә. Булат, 8 мартка әнигә бүләк иттек. Кукмара заводыннан җитештерелгән кәштрүл дип әйтикме соң? Бал сыйга иттек кебегеме? Сиңа әйбәт булды. Нормально, әйбәт. Һәм ни? Була нормально. Он кирәкме бераз кара. Хәзер. Сөйлим инде. Сөйлә, әнигә 8 мартка бүләк иттем. Һәм тещага бүләк иттем. Әйе. Икесе бер төрле булгандыр бит инде. Бер төрле инде әлбәттә.
ничә литр 3 литрлы бугай шундый зур Казан. Казан белән китте. Менә шунда әнигел һәм яраткан минем әбием тәмләп ашлар пешереп, ашламалар, плавлар. Мала шундый тәмле, чынлап. Кукмара. Ялган түгел. Юк, чынлап менә ничек башлай итәм. Ярай, шуннан да әзрәк күбрәк булды менә. Ярар инде. Ярый, ул менә сосын әлбәттә инде. Бераз гына чөнки хәзер син формалар ясаганда ул сиңа машалла итәргә мөмкин. Ярар, менә 17 елга илгәрәй һәм хәзерге илгәрәй. Ярар, 17 ел бер. 5-6 ел элек илгәрәй һәм хәзерге илгәрәй. Илгәрәй хәзерге вакытта нинди җырлар җырлый? Юк, нишләп мин ничегрәк үзгәрдең син? Барыбер үз юнәлешемне югалтмадым. Мине күп кенә миңа күп кенә әйтәләр җырчылар да һәм әти-әниләрем дә коллегаларым да әйтимме соң инде универсаль җырчы кирәк булса яшьләр өчен, кирәк булса олылар өчен. Соңгы 3 елда репертуар бик нык үзгәрде. Мин бик катгый карый башладым шуңа. Сүзләренә һәм көенә, әлбәттә сүзләр белән көе бер-берсенә ятышлы булырга тиеш һәм мәгънәле булырга тиеш. Бер-берсен тулыландырырга тиеш. Менә мин кайгырак шаккатып куям, теге җырлар тыңлыйм инде радиоларда башка җырчыларның бер-берсенә менә миңа ошый сезнең яңа җырыгыз 85 тулганда та-та-та-та-та. Нормаль килеп чыкты. Бу җырны беләсең, без 3 ай яздык. 3 ай. Ул бик азапланып язылган. Башында бик авырдан киреп китә дип уйлаган идем. Аннары соң чыннан да 2-3 тапкыр тыңлагач уже бер 3 тапкырлар кирәк. Реально. Менә миңа мәйтәм бер 50 ел узгач, юк 57 ел узгач мәйтәм 85 долларга насыйп булсын дигән хыял бар. Амин. Һәрберебезгә. Амин. Рәхмәт. Һәрберебезгә. Зур рәхмәт. Я, әйдә формулаларны ясыйбыз мин хәзер. Кара, монда хәзер алып куйда син менә монысын, менә. Куеп торабыз машинада. Булдымы инде куемы бу? Әйдә монда син керәсең яна. Мин керәм. Кулларны җулган дуслар. Рахманиррахим, кулларны җудык. Кичә җудым, бүген җудым, махсус. Так, шайтырып, Түгәрәге Таса килеп чыкмыймы әллә? Килеп чыга ул. Куйырак кирәкмәйме дим, шуңа күрә сорыйм. Әзрәк он кирәк микән? Сал әле әзрәк. Әзрәк тагын сал әле он. Әзгән сал. Әйдә хакы белән булган. Шундый. Ну ничесен беренче тапкыр. Шундый поварлар без. Мин бит нишендересе шу. Монда бер ни подстава юк, үзегез күреп торасыз. Беренче тапкыр мин монда. Аны жаль менә. Әйе, беренче тапкыр бу ай. Монда бәлкем эремчек кирәк булганда күбрәк. Кем белгән аны? Бик белеп бетереп булмый шул. Ана төшә дә инде, зирак кыйла да инде, хадаем Аллаһ. Так. Әле бай итеп минем бирелеп кухняда эшләгәнем. Әйдә бераз эремчек тә салабыз, яме куйда табыз әйдә. Әйдә алайсың. Аны бит бу бит сырник. Син беләсеңме? Сырник дигәнсе. Эремчектән коеп тора шул. Әйе, эремчек салынган. Әйдә, жәл менә безнең коллектив зур бит. Әле артып калганы юк бер ризыкның да. Юкмы? Юк. Ашыйлар. Так. Менә шулай иттерик әле. Во! Менә килеп чыга нәрсәләр. Шундый сүзе бар. Конституция килеп чыга башлады. Конституция. Нәрсә соң ул сүз? Билмим инде, что дип әйтәләр. Конституция, теге массаны шулай дип әйтәләр. Тиешле конституция. Ой, исе кара бал. Шундый тәмле. Яхшынап. Ва, супер була. Нә, күптән кул белән яшисең калган икән шойтер. Мин куркып, хатын кызлар бер шойтер. Чал кертә. Ират, куркып торырга тиеш. Булды, менә хәзер булды. Менә хәзер инде җиңәргә дә мөмкинсең. Тукта, менә мондый түгәрәкләр менә бераз күтәреп торырга тиеш. Хәзер формалар ясыйсың да шойтер. Мин монда онга маны баланы бераз әйдә кайтабыз. Бераз монда да он сибәбез, диме? Әйе. Нәвәттер. Форманы ясый мин. Сибелми икән монда. Сибелмиме? Бу бик зур булмадымы бу? Калынрак булсын, яме? Юк. Бераздан калынрак булсын. Мин бәсмешкә ясамакчы мин, аңладым исә. Я аңладым. Шыкыр ясап әзрәк. Юк, кирәк түгел. Монда шыкыр әйтергә ясыйм да. Әзрәк. Ул була ул синең шыкырганнан соң. Син түгәрәк иттер аны. Нә кара, барса түгәрәк ясадыңмы шар? Әйе, менә ясыйм. Ага. Әзгенә шалтыр сытасың менә. Әйе, хәзер. Башта онда әвәле. Әйдә, онда ала бәлде. Әвәләп ал да. Әйе, онда әвәләп алды. Шайтырып, шай. Карар бу он шабелме? Ул бит пышный ын. Фигура менә теге.
Сен қарап тұрған шундай подтянутый, спортивный, спортзалына Кезінде. жүресің бе? Ердім. Жерге телейсің бе? Ердім, ерем, үйде заниматься етем. Мен ерте білен тұрам. Соған біріне әуелейсің, әдейінде? Қазір мен бит мен шундай кішітегі ашық миша іштәрге яратам. Барлық ай бірін аңлайсың ба сен? Аңладым да, ашық меше біздің бет тапшырыбыздың уақыты шекілі. Һәм ПП-да отырасың ба? ПП-да yok отырмын, еще отырмын. ПП-да отырмын. Я Россияда алса Это нормальный кейп что-то кебек. Кебек. Я өзіңді міне фигурын ничек. Ерте білен тұрам, тазарып кетмеске. бір стакан башта аузымын шайқым да, бір стакан су ішем, ана тішіш стартам жуынам, анар овсяный каша ашайым. Сөп кетем шуның білен, анар күндіз ашайым инде мен нәрсе первый, анары кеш білен ашайым второй. Шыл? Ха. Обедта уақытта екісіне заказ бересің де, первыйын ашайсың, второй өзің алып қайтып, кештен. Ну, шо айтып айтсаң болай. Міне шо бай. Сағат жейден сен ашамайым деген Мен рәсмеші ашайым, мен ашайым әзәзлеп, ләкин 4 сағат сайын. Міне аша бітіргеш... Сен сағаттан қарап тұрасың ше, так, 4 сағат өзі ше, ашаға керек. Шолай болырға керек дейінді ол. Чүнки... Олай ауыр бетейін ол, мен Мен елендім. Йо, олай, білмейм, мен олай. Үнікмеген. Аңлашылды. Мен қырсағыма қарап алған ем. Шоңа шолайдыр енді менеке. Шо. 4 сағат сайын ашағыз Илгарайдан. Һәм инде ашағанда керек түгел теге тукланы биттем. О, Аллага шүкер дип. Керек әзрәк тагын аш булып калырга керек ашагач. Аңлыйсыңмы? Әзрәк һава иштә. Бик аңлыйм мен аны бик аңлыйм бит. Аңлавын бик аңлыйм менә. Ләкин ишизең диген. Акылым белән аңлыйм, йөрәгем башкачарак эшли шул. Ашказаны башкачарак Эшләргә куша. кешеләргә куша шулай. Нормально килеп чыга кара әле. Ничек? Әйдә мен табаны кыздыра куям. Куяр. Кызлар, безнең монда эш бетте диярлек инде. Күбрәк киттеләр. Безнең сиңа әле бүген биремнәребездә булачак. Бу табалар эшлимени? Бу әйберләр эшлимени газлар сезнең монда? Yok, gazı yok inде, gaz эшләми, но плитәсе эшли, конечно. Плитә инде. Gaz кушсаң бәлкем эшләр яның газы да. Так. Тагын бергә чыгам анда, бергә калдым. Чыга тиеш. Бусы ярылды әле чөтө. Яра, шуңа әйтим сә 4-не кирәк дип. Әйдә инде борчылмаңа син. Матур булсын инде, таба кирәк. Миңа өйгә хатынны шатландырасың кирәк диген әйтсәң. О, хатын молодец булдыргансың дип. 25 февральгә хатыныңа таба бүләк итсә. Әйе. Әйдә була. Хатын нәрсә бүләк итәсең гадәттә? Менә, әйдә, сөйләшергә хатының турында. Исеме? Айгөл. Айгөл. Нәрсә бүләк итә Айгөл үзенең яраткан иренә? Безнең теге андай бер юк. Аңлыйм инде, мактана торган кеше түгел син диген. Менә мен шуны бүләк итте, моны бүләк итте, машина бүләк итте. О, шулай да. Ну хоть пенка, нәрсә, трусы, носки. Йо. Хатын миннән сорый. Матурым, безгә нәрсә кирәк? Мин әйтәм, менә бу мондый әйберләр кирәк. Шо китек чыгабыз, алабыз. Аннары мин сорыйм 8 март якын айгач. Матурым, сиңа нәрсә кирәк? Менә бу әйбер кирәк. Әйдә барып алабыз. Син О, минеке аны хатлык кыйбат тормыйдыр, хатын. Йо, андай әйберләр юк. Юк, без гаиләгә кирәкле әйберләр алырга тырышабыз. Кара булсын килеп чыкты матур. Нормальный булды ул. Мосы даже әнә 4-нчесе әйбәт. Ярый 4-нче әттеге. Кара, 4-тәү килеп тә чыкты. Глаз алмас, минеке. Минеке, синеке, яра. Синеке булсын. Кунак бит инде, все-таки. Май. Май салабыз табыга, кулларны кай жуырга. Кулларнымы? Син мәшеләрнең ничек? Юк, әйдә алайса син. Юк, әйдә әйтәбез. Хәзер май алабыз да, кыздыра башлыйбыз да. Син кулыңны майда гына жуасың. Алай буламы? Шаяртам, була. Ярар. TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Илгарай, әле ул безнең тапшырыбызда беренче тапкыр. Яршаулы кызы Эльвирага каршы көрәшә. Сырниклар пешерергә тиеш. Менә шундый нәрсәләр килеп чыкты инде бу сырниклар. Моны хәзер алып да салырга кирәк, аңлыйсыңмы? Әйе. Әйдә, агач белән. Агачны алабыз. Агач белән яисә булай. Әйдә менә иң матур килеп чыккан. Юк, ая башта мотор килеп чыккан соңрак калдыр әле син. Ярар. Әнә. Нишле? Син хасалганда. Юк, син сал иде, мин нәрсә? Юк, кул белән салсаңмы? Кул белән салып бар әле. Матур итте. Бу бик каты нитмимсең, шыжылдамыймы? Шыжылдаса шыжылды инде, курыкма. Ярак кара кетик. Ой. Кара, ничек. Ничего булып чыкты бу? Малай. Ничего була бу?
Булай булса безнең киләчәк, минем киләчәк зур икән. Минем хыялымда балачакта повар булырга иде. Аннары соң булырга иде хирург, аннары шофер, аннары җырчы. Җырчы булгач инде башка хыял килмәде. Әйдә, башкаларында. Шулта. Ярар, әйдә, кул, дигән. Хирург турында мәзәк искә төшкән. Силә иде. Силә. Юк инде ярамас. Ярамас. Алайда барысыннан нар тигезләр. Ой, тәмле исләр чыгамалар. Хатыны шаккатырыңа күрә сине. Хатын, хәзер миңа хатын сырник пешергә гел кушар. Мен орын ясыйк. Менә бу башына иде. Мен күрдем бит. Мин аңа расчет ясам бит. 4 сырник сыярга тиеш дип. Әйтәм, глаз алмас синең, дә минем дә бар безнең кадәр. Шай тигез. Сырник исе чыга башлады. Так, даже монда бармак эзләре бездә кала күрдеңме? Без калдырган эзләр дип аталачак. Ул сырникларның исеме. Илухадан. Сырникларда эзлебез дип шулай. Берсендә туй алып барганда Илгәрәй как переводится дип сорадылар да миннән әйтәм, Илуха. Шул. Юк, беләм ни тем. Мысли что? Ярар, Илгәрәй. Бу пешә тора. Бу пешә тора. Без синең, ну, тагын соңгы вакытта синең чыккан җырларың, клипларың турында бераз сөйләп китә аласың, бәлкем, планнарың. Мин әйтә алмыйм. Теге алар концертларың, әйдә. Мөмкинлектән файдаланып. 11 елдан бирле сольник концертларны куям Казанда һәм башка төбәкләргә дә чыгарга тырышабыз. Ләкин Уфа якларында гына булган юк бер тапкырда. Ләкин ел сайын Аллага шөкер үсеш бар дигән ниләр йөри. Мин статистика йөртәм. Фикерләр йөри үземдәме? Үземдә дә. Касса буенча карап, фикер итәсеңме син? Мәсәлән, 11 елда йөргән булса, 15-20 кеше. Мин бит югалып алдым 1-2 елга өйләнгәч. Аннары соң юк, аннан түгел. Гаилә беренче планга гаиләмне куя башладым. Эшемне артка куеп, гаиләмне куеп, күбрәк җылы бөтен булган җылыгымны балаларыма биреп, акчасы каян килә дисең? Банкетлар? Эшкә. Банкетлар. Һәм инде әйтмәгән туктале, җыр яздырдык, Аскарга барып, үзем тапкан бәхет дип исемләнгән. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен. Әйдә җырла әле шуны. Сырникларда бәлкем тизрәк төшеп чыгар. Янган йөрәк, әйдә яна бирсен, сөя белә димәк шашынып. Бу дөньяда шулай яшәү рәхәт береңне торсаң, сагынып. Менә шул. Бер-беребезне сагынышып яшәйк, дуслар. Амин. Амин. Менә шул. Һәм инде әкрен-генә әтияни кадере, üzülмә өмөтем. Üzülмә өмөтем. Мин синең бакча җырмы? Юк, юк. Üzülмә өмөтем, үзәгем üzülмә. Анны папа Бир әле шәнешкә. Моны әйләндерә кирәк кебек дип уйлый башладым. Кирәк, ул. Әзген ал әле тәк. Кызара башлаган икән. Бу кия башлаган кебек. Әкрен, кызма. Ага. Электр балда иде. Ну җегетләр, ну дуслар, Бик теге. шептер бу безнең әлләнчек булды әле. Я сырник. Мин шулай яратам. Булай үзем ашарга. Моның өстен томаларга кирәк. Элек капкач каплыйбыз да. Капкач белән әкрен генә ул шулай пешәргә тиеш дип уйлыйм мин. Ну почти сырник инде бу. Юк, булган инде бу иншат. Лесен каплыйбыз да. Җырларыбызны һәм сөйләшүбезне Кызмас дәвам итәбез. Так, әйләндердек. Менә шундый матур төс булып пешә, күрәсезме, дуслар? Мин яратам шундый. Мин бәрәңгене кыздырып, суганнар салып яратам. Син менә бер тапкыр кыздырып кара, миннән лайфхак. Әйтте димә, яме теге өйрәтте димә. Суган алмыйсың. Бәрәңгедә теге шаш итеп кыздырасың да. Бер тапкыр кара да бер 5 минут яхшы утта. Сарымсакны дырррт турысың да. 2-3 тырнак сарымсак лыбырдатасың шунда. Бик ваклама. Һәм тамыр шиш итәсең, әсен каплап торасың әзген. Дәвенеме? Сарымсак белән бөтенләй башкача була. Эшләп карыйм да видеога төшереп сиңа җибәрермен анда. Ярар, мишәй мин, яме, мишәй. Менә, дуслар, булды. Дигәр, бу хәзер пешеп чыгачак. Без аны утын кысабыз дигән идем бит мин, кысып. Берничә минут пешеп чыгачак, ул вакыт аралыгында без синең белән бер рубрика эшләп алабыз хәзер. Әйдә. Нинди рубрика? Курыкма хәзер. Күрсәтәбез.
Біздің рубрикабыз шундыйрак. Әйе. Көрәсің ана бір ызын сөз жазылған. Сен аңлайсың не сөз жазылған? Ой-ой-ой, Connecting to shim. Connecting people should get шереме. Біз татарларда ең ызын бір сөз таптық. Татарларда, татар тілінде ең ызын сөз. Инде сөз. Қанағат деп башана. Қанағатландыру. Қанағатландырылмәгәнлегегездән. Әйтеп қарады? Қанағатландырылмәгәнлегегездән. Сен алып барғанда, жоқ, сен бәйрем алып барғанда, концертта жыраға шыққанда нендей көнекмелер ясайсың. Дикция, артикуляция үшін. 20-ге қадар санайын да, шол жетемін. Сонымен 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, деп айтам. Теге додо, дидо, мимимо, зозо, зидо, Деп айтам мен онлар. Связкалар. Әйе, шыннап. Бірақ шындай да бар не? Әйе. Атан керек болса, ми керек, ми связка ароматика смыкание болса ішіне, ми харф еткенде идеал смыкание болады. Агар да и қолтырап шыға екен, демек сенің связкаларында, тоғыш ерағыларында сәдер проблема бар. Мен ұял иттір бала мына байтырып. Молодец. Тауышанары бек мотор келіп шығады. Шындай тегі бәр қадет тауыш. Ярар, көп сөз, шөп сөз. Әйді, Аллаға тапшырып. Қазір міне шол ызын сөзден қайсы ручканы салайсың? Берінде әйді. Ручка өзі яссай, деймі? Так, біз сенімді әйлендіреміз да? Әйлендірі бізді. Сен мені көрсетмейсің, мен сені көрсетмеймін. Қарам, қадіресің шындай бар бір тапшыру? Әйе. Звезды ищес. Шас. Әлбәтті. Анда ызын сөз береді да? Бала шақта. Қиял тұрмыш қашты. Міне, мен де қияланарым шындай қотан шырға. Әйе. Просто тіліңіне бір медерем беке ақшат. Кеттік ба? Әйді. Достар, біз енді стоп деген сигнал ишеттік. Кәді сен ше? Брат, сен шоң адам, мен қара көп келіп шықты. Сені көбірек шол. Достар, біз мұнда қаталық белгісі істедік, һәм S харифін істедік. Әйе. Сен филологка оқыдың ма? Филологка 8-ші жылда оқып бітіргенім енді мен, әйе. Мен ертеректе оқыған едім, филологка да түгіл. Шылай мұны. Әйе. Так, біз S қанағатландырылмәгәнлегегездән деген сөзге қатылық белгісі һәм S харфлары істедік та қазір ширатлашып кеттік әйде мұнда. Мұнда біз достар нендей сөз татарша бар, бітнесінде қолданырға тырыштық. Әйде, мен баштым әйде, баштан кішіге ұрап қой бітне. Сен баштысын келеді. Нешеге айтасың бұла, сен қожамында. Қан, ең біріншісі тұра көресің? Қан барылған да ең сенде. Сіз өзіңде қанны. Ешол, қанағат. Әйе, әлбәтте, енді мұнда қоя менде де бар қанағат. Қанағат дежінген. Қоясың. Башында мен ады жазып қойған, мен ады қанағат деп жазып қойған. Бар, әйе. От, сразу көрініп тұра енді. Қанағатландырылмәген. Қара, мен аны башыма келмеген, яқшы. Сағат дегені бар, естіні істегеш. Так, сағат, менде сыза. Мәғіне. Бар, менде де бар, әйе. Мәрген дегенді көрдің ме сен? Yok, көрмәдім. Мәрген. Мәрген, аушы. Әйбәт. Міне, мәрген. Бұл мұнда есні қолламышты. Мәғіне. Мәғіне болды енді. Әйе, ғафуйтігіз тіл. Тіл? Әйе, тіл. Тілні мен аны бет көрдім, нешеп жазмадым саны мен ол тілні. Бәрәлі. Сон деген бар емінде. Міне, сон мен. Сіз. Әйе, сір. Әйе, рас. Эсларны бітірегенде. Сір. Тәғайын. Міне, тәғайын деген. Андай сөз, әлесер. Наз дегені бар емінде, наз. Әғза. Ағзаға ұқшаш менде білесің нәрсе бар. Әстәға деген сөз. Жоқ, ярамайдыр, неме? Әйде, әстәға не? Хәтті ансы қоламайды, яра. Әстәға деген сөз бар. Бұдан бек кіртесіне. Кісәл деген сөз бар емінде, әс білән. Кісәл. Кісел. Тәм деген болдың бұл, тәм. Тәм. Ләм дегені бар, ие. Жоқ, қара, тәмді мен ойладым бетінде ана. Қара жазмаған ба? Жазды ма тәм дегенді? Әйе. Ләм менде. Тәм білән тән бар еме? Ләм сызар. Ғәм. Ғәм бар менде бар, ие, бар. Мәк. О, мен білмәдім. Надан. Бар ма анда надан? Екі ақарифі жоқ. Жоқ ме? Қанағат бар. Бар ма? Бар. Надан, әйе. Менде жоқ. Надан, молодец. Тәрі. Тәрі. Сен тегі тәрі. Әс. Yazmağamın. Saz.
Нәғәләт. Қой, енді ойлап шығасыз, енді әлде ауыр сөздер. Таз бар менде. Тас. Менің бітті. Кетінде әлі бар екен, дан деген сөз бар ей, сізден деген сөз бар ей, мә деген сөз. Әгер бұдан қосақ, әлі сәкі бар ей, кісә бар ей, кәсә бар ей. Менің қаралым алайын. Сат дегені бар ей. Қат дегені бар ей. Қат дегені. Мұнда әлі қаты дейірге де, гат дегені де бар ей. Яланса ұрыша ярамайды. Hem teri var ya, hem teri деген сөз бар ya. Öyle sigar көп түгел еме. Мәғіне. Мен әлі башқа келді. Аны айттың ба сен? Сен айттың. Мәғіне бар ya. Сен жеңуші болады. Qorali samşok edersin. Isını istege şimdi. Es harfi istege şey mine es burasına buluşta. Herar. Mene menden de. Sen adam işitmeden sözlerini işittim ben emin. Nəğələ. Ağır sözler oynap tapqan Nadan, işkə yox nadan. Yox nadan işittim var mı? Sen aytkəni var nadan. Var. Oy, bu bizning qaralı. Pişib bitmədim ekan. Pişib bitgan edi, mana sundiramiz hozir. Sundiramiz da hozir biz bunga. O, iş chiqdi. Proba degustatsiyasi biz. Hamda tekshiramiz. Sen jingishimi bugun yo'qmi? Boshda оформлениясы biz. Оформлениясы. Hozir borasida bo'lishaq. Bizga qo'yamiz motor. Daradan so'nda ko'rdimiz. Boshlaymiz. Dostlar, шулай иттереп дегустация сарвага келип жетти. Мен өзіме да қызық. Мына сахарный тундра септик, пудра. Қарайлы, мен өзінше көйлесім, мына шағыштарап зеге. Оқшағанмы? Оқшаған енді шамы шақара. Мұнда біраз размері кішірекке бігірек енді. Фигурасы? Фигурасы. Қызған мұндай. Сметан бар. Ага. Варине бар. Барысы да бар. Қазір дегустация сарвага келип жетти. Тарадати-та-таратам. Созма вақытны нервыланам. Та-та-та-та-та-та-та. Емдесің ме? Мен сметан білен яратым ашырым. О. Что сосын ярайын? Аса бұсына салайын қырайна. Білмеймін сон. Кірәмейін де шоны білейін. Жары енді деп видео қарамадыңыз. Ауызы қалдан жары енді. Бәлкім пішмәгенді, бәлкім тәмелі түгілдер ғой. Не, ошардық түгілдер бұл, может быть. Я сметан білен сразу. Бәлкім я қобырғай башта. Yok. Қояқ. Барып жетсен де. Но? Хан баштаныр енді. Бал салу вообще бет болған маңа. Мен сен айтам бет. Шуны түгі тәмлі бері. Әйе. Бүтіндей башқа үздіге тәм. Әйе. О! Алып қарайын ма? Yok, соңырам. Ішініңді қолып қарыз кей. Эльвира. Барысы да ғаділ. Мен шындырсың екені мен ойлаған емсе мұны башқарып шығара алмассың деп. Мен де ойлаған. Мен де ойлаған ем. Мұнда мына Эльвира жеңер деп еме. Шептір сен жеңдің әлі бүгін. Мен шын көңілден айтам, сен бүгін жеңуші. Шынақ па? Әйе, шынақ. Жеңуші біз сен. Чүнки пішіптер шыққан матурда бәйленер әлленерсе жоқ. Размер ол мына мұндайраққан әзгені. Ғадетті мұндай кішкенерек бар алалар. Размері бойынша, мен сен айтам. Сен ират кіші, ират кішіне кім? Иратның қызыр, мощный қызыр. Әлі бірінші тапқа қыбырында пішірдім. Ғұмән біздің тапшыруға бірінші келуіңден бітіресің. Шоңа көре, бүгін барысы да ғаділ, бүгін барысы да дәрес. Мына бұл Көкмара табасын, Көкмара заводынан сеңа мен тапшырам, шын көңілден. Яқынашып келеші Ватанны сақлаушылар күні білән. Зур рахмет, башқа бөлек қатынынан инде сұрап тұрма. Ейсен мұсын, қатыныңа алып қайтып, көрсетті көрме әйе. Ғашықлар күнінде. Ая, 8 мартта қайтып сақла. 8 мартта бөлек етерсің. Мәне мен ұтқан ем деп. Еме? Бек зор рахмет сізге. Эльвираға зор рахмет. Шәп қызықлы рецепт юллаған үшін. Достар, әйдәгіз, тик ятмағыз, юллағыз бізге өзіңіздің қызықлы, шәп, оригинальный, қотлаулы рецептларыңызды. Қотлаулы, ләкин бик жеңіл әзірлене тұрған рецептларыңызды бізге юллағыз. Біздің артисттарымызға тапшырып, тәқдим етешек біз. Міне, тамашашылар сенеке. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli TNTV kanalın qarauchi dostlar, bizning ijodimizni yaratib qarauchi dostlar, bek zo'r rahmat sizga, bizning bilan bo'lganingiz uchun bek zo'r rahmat TNTV kanalına, naqta әлеге kanalga chaqirgani uchun tamlayman. Rahmat Bulat, senga, sizning turkumga bek zo'r rahmat, hurmat etib chaqirgani uchun olg'a tabada do'st tatu bo'lib yashayik.
Амин, амин. Барыбызга да саулык, сәламәтлек телик һәм инде иҗатыбыз биек үрләргә менергә насыйп булсын. Амин, менә. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Мен Бик де рәхмәт. менә шундый күңелле нотада, шул югары үрдә баскычта инде бүгенге тапшыруны төгәлләргә тиештер. Егетләр, якынлашып килүче бәйрәм белән, Әйе. безнең белән бәйрәм белән армия сафларында хезмәт итмәсәк тә, без ватаныбызны, гаиләбезне, туганнарыбызны, якыннарыбызны, милләтебезне сакларга һәрвакыт әзер. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән тәмле яшик, тәмле ашык. Кызлар, үзегезнең ирләрегезгә бәйрәм табыны әзерләргә онытмагыз, җәме. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты, мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр бер минутта. Күрешкәнче, сау булыгыз. Пока-пока.